Илебезнең чик буе гаскәрләрендә хезмәт иткән райондашларыбыз ел сайын май аеның 28 көнендә барысы бергә җыелып бәйрәм итә. Алар сугышчан һәм хезмәт даны мемориаль комплексында үзләре корган стела янында очрашалар. Бик олы бәйрәм инде минем өчен генә түгел, барлык пограничниклар өчен. Без моны ел буе көтеп алабыз. Мин үзем Средняя Азияда, Туркмения границасында заставда служиттем. 84 елны октябрь айында кеткен идем армияга. 87 мартында гына кайттым. Армия хезмәте бик мөһим вакыйга инде безнең тормышта. Пограничник аскерләрдә бигрәк тә. Чөнки анда заставада аерым бер тормыш, бер җирдә бер нинди связь да юк, ни дә юк дигәндәй. Yıldan kısa orta başladığımda pograniçniklar işteler, kileler. Ben özüm 76-78 yıllarda Zabaykalski pograniçnik okrugda hizmet ettim. 2 yıl yürüttüm vaxtida. Zastavada hizmet ettim, endi granitsani saqladık. Bayram vaqtlarında bayram bulmadı birge. Avrat usilinmeleri bayram aylarda, aylarda usilinme ahranıydı. Biz mana Soban toylarga qarayda nagarak bayram diyor indi. Үзебез өчен бер коллектив җыелдык. Илебез чикләрен саклаган кыю ир-егетләренә бәйрәмнәре белән район башлыгы Альберт Хужин районның иң өлкән чик сакчыларыннан берсе булган Рауль Минхаҗев котлады. Сезнең өчен ул бик зур бәйрәм, сезнең өчен генә түгел, бөтенебез өчен дә шулай. Беренчедән шул, икенчедән ул үзенең ничек анда ничәшәр километр җәяү җөргәннәрен, йөгергәннәрен, ниләрен сөйләп күрсәтте. Мощная физическая подготовка, мощная патриотическая подготовка, исәнлек саулык самое главное, менә шулай бердәгелекне саклап, бергә җыелышып, сез җөргәч, сездән күрәләр балалар. Юбилей даталарын билгеләп үтүче Марат Фәрдиев, Илдар Хабибуллин, Виталий Исанаевларга истәлекле бүләкләр тапшырылды. Чик сакчылары бәйрәмнәрен традиция буенча табигать кочагында үткәрә. Бүгенге көндә чик сагында торучы ир-егетләрнең намуслы хезмәте илебез чикләренең ныклыгын һәм гражданнарыбызның тынычлыгын тәэмин итә. Барысына да исәнлек, саулык һәм уяулык телибез. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.